В Москве начала работать радиостанция имени Коминтерна. Все оборудование сделали в лаборатории под руководством инженера Бонч-Бруевича. Конструкции 30-х годов. Газета без бумаги и расстояния завоевывала страны и континенты. Казансели, hayırlı irte iптешлер. Татарстан радиосы үзенең иртәнге тапшыруларын башлый. Говорит Казань. Доброе утро, товарищи. Этому чуду предстояло сыграть огромную роль в жизни страны, стать могучим средством воспитания масс. Магнитофонный стереофонический проигрыватель, миниатюрный, носимый. Он позволяет прослушивать различные речевые и звуковые программы. Выпускается в нескольких видах. Раз, два, три, даю пробу. Костя, как слышно, 3, 2, 1, прием. Гүлназ, сен нәрсе ойға баттың әлі? Мен міне білесің, бірнеше күн енді бұл сұрауын өзіме беріп жүремін. Нешік медиа өлкәсі бик көп нәрсені өз ішіне сыйдыра ала екен ол. Ол бит журналистика. Телевидение, да. Радио. Әйе радионда өз ішіне ала. Әміне сен өзің радио борышчысы болып эшләп карар идең. Гүлназ, мен инде ул гештальтны яптым, мен радиода эшләп алдым, ә син нишләп радиода эшләмәдең? Менә радиода эшләп вакыт насыйп булмады, ләкин минем бәләкәй вакытта шундый хыял бар. Мин хәтта нинди һөнәр сайлыйсың дигәч тә, менә радиода ул борышчысы булыр. Гүлназ, синең хыялың тормышка ашты. Син медиа өлкәсендә эшлисең һәм бу җанлы сәләт. Бу хәтта хыялның шәбрәк тә чынга ашуы, чөнки сез безне иштәгенә түгел күрә дә аласыз. Җанлы сәләт эфирының чираттагы чыгарылышын башлыйбыз. Әйдәгез, бергә карыйбыз. Кара, мин менә синең турыда бигрәк күбәй бер белмим икән әлеме. Радио алып баручы булуны белмәдем. Синең сәлкеш булмагың сәләттә белми калган. Ә башҗитәк булдыңмы? Юк. Башҗитәк булмадың. Ә барымы хыялың башҗитәк булырга? Юк. Юк, нишләп? Мин бит яшьли җаваплылыктан куркам дип әйтә алмыйм бит инде сиңа. Юк, менә шулай туры килде, шулай насыйп булды. Әйдәман буларак мин инде үземнең өчен сәләтне ачтым һәм ничектер киттем үз юнәлешем буенча. Сәләт белән саубулашмадым, сәләткә һәр вакытта да кайтам. Һәм беләсеңме, сәләткә кайтырга яратучы тагын бер кешенең без хәзер карыячакбыз сәләт тарихын. Кем ул? Әйт, Гөлназ, кем ул? Кем икән әйтмим. Аны хәзер сез карагач үзегез күрерсез. Әйдәгез карыйга алайса. Хәерле көннәр. Сәлам, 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 сәләт, сәлам сәлкешләр. Мин Разина Сайфетдинова Сафина булам. Сәләттә 1997 елда килеп эләктем, әйдәман буларак. Һәм дә инде бүгенге көнгә дә шушы сәләт аланнары белән, сәләт дөньясы белән, сәләт вакыйгалары белән кайнап яшибез, Аллага шөкер. Менә инде шул вакыттан 25 ел артык узган. Без килгәндә әле ул бер генә алан иде, Раушан аланы, һәм без булган вакытта Раушан аланы булды Әлмәт шәһәренең Родничок базасында. 60-70 бала булгандыр. Бик күңелле, бик кызык вакытлар. Бер дә ул вакытта шушы сәләт биләр фестивальләре шундый зур масштабка әверелер дип күз алдына да китермидер. Шуннан да төрле вакытлар булды. Сәләтнең Раушан аланының төрле шәһәрләргә күченеп, төрле шәһәрләрдә үзләренең аланнарын уздырган вакытлар. Әмма ләкин менә шулай төрле җирләрдә хәзер районнарда, төрле шәһәрләрдә филиаллар булыр дип күз алдына да китермәгән идек. Сәләтнең киләчәге бар, сәләтнең үткәне бар, сәләтнең бүгенгесе бар. Һәм дә инде Алла берсә киләчәктә дә шушылай матур иттереп, бердәм булып, бергә сәләтнең юбилейларын каршыларга язсын. Хәзер инде үзебезнең балалар сәләт аланында сәлкеш булып ял итә. Аларда
сәләтне күрәбез, аның ничек үзгәргәнен, ничек яшәргәнен күрәбез. Һәм ул шул чикләр белән генә туктап калмасын, яңадан яңа үрләргә ирешергә насыйп булсын. Бәйрәм белән сезне, сәләтнең киләчәк юбилее белән. Мин сезне бик яратам, хөрмәт итәм. Сезнең Рәзинә апагыз. Шираттагы сәләтле тарих һәр кемнең дә күңеленә кереп калгандыр дип уйлыйм, һәм хәзер әлеге тарих тагын бергә күбәер дип ышанам, чөнки бездә сәләтле кунак рубрикасы һәм бүген бездә кунакта Яшьлек медиа проектының креатив директоры һәм сценаристы, Сәләт Биләр форумның уку-укыту программасы кураторы Гүзәл апа Мөхәммәтнәбиева. Гүзәл апа, сәлам. Сәлам, Гөлназ апа. Ничек синең кәефләр, ничек сиңа форум? Кәефләрем шәп, рәхмәт бик зур. Быел биләргә беренче тапкыр кайттым һәм шуңа күңелем бик шат. Минем монда рәхмәт бик зур. Ничек тапкыр кайтасың инде гомумән биләргә? Саннарга килсәк, Соннарга килсәк, биләрдә мин инде 6-нчы ел. Мин монда Әйдаманда булдым, өлкән Әйдаманда директор да булып килдем, форумда да директор булып эшләдем, спикер да булганым бар. Быел инде менә уку-укыту программасында башка спикерлар белән биләр форумда эшлим. беренче ел үзеңнең биләргә кайтканың хәтерлисеңме, ничегрәк булды? Хәтерлим. Әгәр дә ген булай әйтсәм, минем өчен ул вау иде. Шуннан да бу мосны үткәндә минем күңелем шатланды. Мин моны күреп, ис китеп таң калдым дисәң дә була. Сәләткә тагын да мәхәббәтем артты шушы җирдә. Һәм менә син әйтеп киттең, уку-укыту программасы өстендә эшләдек дип. Нәрсәләр белән быелгы уку-укыту программасы шаккатыра һәм балаларга нинди программа әзерләдегез? Без быел балаларга төрле юнәлеш буенча медиа форумда уку-укыту программасын әзерләдек. Балалар фото, видео, подкаст, интервью, шулай ук продакшннарда ничек эшләргә икәнен өйрәнеп киттеләр. Шулай ук безнең спикерлар арасында сценарий язарга, киноларга сценарий ничек язарга икәнен өйрәтеп киттеләр. Шуңа күрә балалар бар яктан да медиа өлкәсен аңлап, танып, үзләренә ниндидер яңалыклар өйрәнеп киттеләр. Кайлардан бар иде спикерлар, нинди төбәкләрдән килә? Әле инде Татарстанны гына без кулаштылбызмы? Спикерларыбыз Мәскәүдән, Питер шәһәреннән, Санкт-Петербург шәһәреннән һәм шулай ук Татарстанның төрле шәһәрләреннән, Әлмәт, Казан якларыннан, Чаллы якларыннан килеп җиттеләр безгә. Спикерлар белән эшләүнең һәм укыту программасы ясауның нинди рәхәт яклары бар синең өчен? Минем өчен әлбәттә иң рәхәте ул балаларга ниндидер яңа белем бирүнең мөмкинлеге өстеннән эшләү әлбәттә. Чөнки, мәсәлән, мин һәм безнең команда без инде ярты ел эчендә нинди спикерларны чакырып, ничек балаларга уку-укыту программасын кызыграк ясарга икәнен тырышып эшләдек бергә. Шуңа күрә бу мөмкинлек минем өчен иң кызык ягыдыр бу эшнең. Һәм инде менә эш турында сөйләшеп киткәндә, сине яңа гына тәкъдим иттем безнең караучыларга, сценарист һәм креатив директор дип. Син гади тормышта нәрсәләр белән шөгыльләнәсең? Шулай ук медиа өлкәсендә, ләкин асылына күз салсак, медиа өлкәсенә мин вообще әйткәндә фотограф буларак килгән идем, әмма дә ләкин без теге елны яңа проект ачтык Казанда, ул Яшьлек медиа дип атала. Анда инде мин хәзерге вакытта сценарист, без YouTube-ка сценарийлар язабыз, шулай башка площадкалар белән дә эшлибез. Креативный директор буларак киләм һәм инде безгә килгән реклама эшләре белән мин эшлим бу өлкәдә. Алайса менә синнән сорыйм, син әйттең, яшьләр өчен контент эшлибез дип. Яшьләр өчен кызыклы һәм сыйфатлы контент булсын өчен нәрсәләр булырга тиеш синең фикереңчә? Иң беренче чиратта яшьләр кебек уйлый белергә кирәк. Яшьләр безнең төрле әлбәттә, егетләр, кызлар, һәрбер кеше төрле өлкәдә эшли, укый, һәм шуңа күрә һәрберсенең күңеленә якын булган теманы сайлап ала белергә кирәк. Чөнки иң мөһиме шул, контентны караганда һәрбер кеше менә карый да, менә мин шушындый ук, мин шушылай яшим, мин шушылай уйлыйм дип буларга тиеш. Шуңа күрә кызык булсын өчен шушы моментны алып калырга һәм аңарда акцент ясарга кирәк. Менә шушы лайфхакларны тапшырасызмы мондагы балаларга да? Ничек уйлыйсың? Алардан чыгачакмы булачак блогерлар, журналистлар?
Әлбәттә, сәләткә килсәк, инде монда бар яктан да сәләтле балалар бар. Шуңа күрә мин биләр буенча йөргәндә дә күпме видео төшерүче, фото ясаучы балаларны күрәм. Аларның монда шулай кайбер аланнарда үзләренең медиалары бар, алар видео төшерәләр, интервью алалар. Шуңа күрә минемчә алардан яхшы медиа эшчеләре килеп чыгачак. Син бит әле үзең дә алып барасың социаль челтәрләрне һәм бик уңышлы дип әйтердем. Синең үзеңнең фишкаң нәрсәдә? Шундай блогерлык булуның, блогер булуның. Фишка дигәндә күңелгә ничек ошый, менә шулай ясарга минем беренче принцип медиа челтәрләрне алып барганда. Шуңа күрә, чөнки кешеләр сиңа карый, синең эчке күңелеңне күреп калалар, һәм аларга иң мөһиме синең белән элемтәдә булырга, алар белән сөйләшергә һәм чын күңелдән яратып үзеңнең эшеңне эшләргә. Әйе, эшегезне чын күңелдән яратып башкарсагыз, һәрвакытта да шәп нәтиҗә китерәчәк. Хәзер Гүзәл апа, мин сиңа уйнап алырга тәкъдим итәм. Син инде сәләттә күп еллар булган кеше һәм биләргә дә ел саен әйләнеп кайтасың. Һәм без сиңа әзерләдек шундый сүзләр, ләкин аларга ди түгел, аларда хәрефләрнең асты өскә килгән. Һәм сиңа танып алырга кирәк булачак. Нинди сәләт сүзе икән бу монда? Биләр белән бәйләйме? Бу гомумән сәләт белән бәйле. Менә бу беренче сүз шундыйрак синең өчен. Тәслә, сәләт. Тәслә, сәләт. Әфәрин Гүзәл апага беренче сүз булды. Безнең менә бу кем? Рәнс. Сөрән. Бит ул менә. Бармы үзең бер яраткан сәләт сөрәнең? Мин сәләт галәм алганда директор булганга, үзем язган сөрән, без команда белән язган сөрән, минем яраткан сөрәнем. Ничек ул тыга? Менә шул озакка китәчәк. Бик узун, ләкин бик шәп сөрән. Һәм барабыз алга таба киләсе сүз. Менә бу сүзне мин бик озак ойладым. Дукалш. Бу ниндидер бер инструментка охшаган, шалаш дип тә уйлап карадым, ләкин шалаш та түгел. Кулдаш. Афәрин. Менә бит бик җиңел генә чишеп чыкты. Идеаль кулдаш булыр өчен сөрмәле нинди булырга тиеш кеше? Сәләтне ярата белгән кеше һәм башка кешеләрне хөрмәт итә белгән кеше. Идеаль кулдаш. Идеаль кулдаш. Чөнки кулдашың сине хөрмәт итсә, димәк, смена килеп чыкты дигән сүз. Һәм барабыз алга таба. Так. Менә бу сүз. Ыткыл йыря. Бу ниндидер? Рылтай. Әйе, безнең биләрнең иң зур чатыры, иң узун чатыры һәм бүтән кешене сыйдыра ала торган чатыры Корылтай булды. Һәм менә шундый сүз калды. Менә бу сүзне бик озак ойладым мин. Бу ниндидер чуаш сүзне охшаган, чуашмы, марыймы, ниндидер шундый телдән кергән сүзгә, ләкин бу татар сүзе. Сиңа җиңелрәк булсын өчен Чара. Әфәрин, миңа хәтта ярдәм итеп торырга да кирәкмәде. Ике сүздән тора дип әйтмәкче, бу безнең кичке чара сүзе булды. Әфәрин сиңа Гүзәл апа, менә шулай итеп рәхәтләнеп уйнап алдык. Һәм беләсеңме, безнең бит менә балалар монда күп итеп видеолар, фотолар төшерәләр. Һәм аларның көтеп алынган рубрикасы ул да булса «Карале» дип атала. Анда кем нәрсә күрә, менә «Карале» шул бар, «Карале» бу бар дип алар безгә әйтергә яраталар. Шуңа күрә мин синең белән саубуллашам һәм безнең караучыларга әйтеп куям. Карале, безнең сәләт кафе хәзер саф һавада урнашкан. Карале. Карале, мин репетициядә. Карале, мин билге калган аланда. Карале, сәләсендә яңа футболка алдым. Карале, кондиционер янында ял итәм. Карале, мин биләр лимонадан эчәм. Карале. Без флорболда. Карале, мин кибеттә. Карале, мин Туратаякка барам. Карале. Карале. Карале, мин экологияны саклыйм. Карале, мин волейбол уйнарга өйрәнәм. Карале, мин душка өлгердем. Карале, сәл кешеләребез көн-төн кичке чарага әзерләнә. Карале, мин загара китәм.
Кара әле, Гүлназ мине ташлады да китте. Үзең игълан итте, ярый, үзем игълан итәм. Киләсе сәхифә ничек бар? Шулай. Әйдә син дә төшереп алмайды? Юрак кошма инде. Берне генә төшермәйде. Ярар инде, ярар. Газаплавым сине дә. Һәркемнең үз урынында булуы бик мөһим, чөнки биредә чын медиа белгечләре җыелган. Медиа биләр форумның кызыклы укыту программасы белән бергәләп танышабыз. Киттек. Миңа медиа форум бик ошый. Мин медиа форумда беренче тапкыр төрле дәресләргә йөреп, бик күп тәҗрибә алдым. Бу дәрестә без креатив эшләр эшлибез. Без үзебезнең компанияне эшләп, аның логотипын, исемен, футболкаларын, бренд ясыйбыз. Әлеге форумда без мемлар ясарга, видеолар төшерергә өйрәндек. Безгә бик ошады дәресләр. Ничегрәк балаларга ошыймы? Әйе, шимне командаларда эшлиләр, башта упражнениялар эшләп карадык, аннары инде командаларга бүленеп, үзләренең проектларын ясыйлар алар хәзер һәм проектларына инде логотип уйлап табып, аны безгә презентация итеп күрсәтәләр. Без форум дәвамында Дензбатлда катнаштык, Галәфәстә катнаштык, аннары спорт ярышларында почти бөтенесен җиңеп чыктык. Ну, балалар инде төрле кызыклы сәхнәләрдә эшләп булды. Менә шундыйлар инде алар безнең карашларыбыз. Ничек сиңа медиа биләр форумда ошыймы? Нәрсә эшләргә өйрәндек? Бик ошый, монда бик күп мастер-класслар, монда бик кызыклы программа, бик кызыклы дәресләр. Менә мин хәзер Алабуга политех мастер-классына килдем. Без компьютерда реклама ясыйбыз. Мондагы кеше мала. Кара. Яхшы дәрес булгай бу. Булай гына йөрмәсләр иде. Ничек сиңа медиа биләр форум? Иң шәп форум дип уйлыйм. Мин өйрәтәм балаларны сәхнәдән курыкмаска, ничек аудиториядан курыкмаска һәм үзеңне уңай хис итәргә сәхнәдә. Балалар, ничек сезгә Айзат абыйның дәресе шәпме? Менә дәреснең иң шәп күрсәткече балаларның реакциясе. Мин аларны өйрәтмәдем, алар үзләре әйтәләр. Көйләп куйдык. Барысы да ишетелә. Сәләт радиосын тыңлаучы һәркемгә дә хәбәр итәбез. Медиа биләр форумның укыту программасы ничек барганын түкмичә эчми сезгә барысын да сөйләп бирдек. Барыгыз әле ундан төшерәбез. Китәләр ундан. Кадрга керәләр. Ничек сиңа укыту программасы? Ошадымы? Сәләт һәр вакытта да гаҗәпләндерә мине. Янсы шулай. Менә мин дә гаҗәплеккә калып торам әле. Ничек бүген бөтенләй бердә эшләп белгергә икән? Безнең бит әле бүген тагын кунаклар белән дә аралашып бар. Комментарийларында укыйсы бар. Ашарга да өлгерә икән. Ашарга да өлгерә икән. Иҗади чыгышта карасы бар. Ничек җитешергә бөтен нәрсәгә? Менә баш ватып торам әле моңа. Нәрсә эшләп карый икән? Бәлкем бүленергә кирәктер. Син китәсең уң якка, мин китәм сулга. Уң бу якта, сул бу якта. Тута, миңа сулга ярамый. Мин уңга. Алайса ярар әйдә, мин бу якка, син бу якка. Син кунактан комментарий ала тор. Кунак белән әңгәмә кара тор. Ә мин комментарийларны укып киләм. Уйлап табасың инде. Әйдә, киттек. Вакыт бара. Әйдә. Дан сораш чыкты. Рәдиф абыйны калдырып килдем әле монда. Миңа кул бирмичә тора. Кара син аны, әз генә беразны үпкәләп тә тормышка күрә хәзер аның белән аерым гына төшереп алабыз. Ул хәзер сезгә бик шәп бер кунакны әзерләтә. Ә без сезнең белән хәзер сездән килгән комментарийларны бергәләп укып алачакбыз. Нәрсәләр язалар икән безгә? Әйдәгез әле бергәләшеп карап китик. Рәдиф абый шәп әйдәман булды дип яза Алсу апа. Без әлбәттә моны тикшереп карый алмыйбыз, ләкин Рәдиф абыйның ничек алып баруын исәпкә алганда, ул чыннан да һичшиксез шәп әйдәман булгандыр дигән фикер тулысынча миңа калса бик дөрестер дип уйлыйм.
Зирә яза безгә, яңгыр булганда биләрдә нишлисез, палаткада гына утырасызмы дип язганнар. Юк, әлбәттә, яңгыр яуса да без тиз генә йөгереп барабыз чатырларга һәм я булмаса укыту программасында катнашабыз, я бергәләшеп уйныйбыз, гитарада уйнап, җырлап утырабыз. Кыскасы, яңгыр яуганда аерым бер рәхәтлек бар безнең биләр җирендә. Унда яңгыр ява, ә син рәхәтләнеп, дусларың белән күңел ачасың һәм кызык итеп вакытны үткәрәсең. Шулай ук безгә яза алмас. Бүгенге иҗади кунак кем икән дип язган. Бүгенге иҗади кунак безнең Изге Шишмә аланның волонтеры Рената һәм шулай ук Изге Шишмәнең тимлиде Сабина апа булачак. Кыскасы, бик кызыклы иҗади чыгыш әзерләячәкләр. Һәм инде Рәдиф абый белән кунак белән аралашканнан соң сез әлеге иҗади чыгышны күрә алырсыз. Барабыз алга таба. Сәләт кафе үз урнашуын үзгәрткән иде инде әллә. Гөлназ апа һәм Гүзәл апа нинди матур фонда утырып сөйләштегез дип язалар. Без чынлап та форумның бераз гына локацияләрен үзгәртергә булдык һәм безнең Сәләт кафеның урынын күчереп куйдык. Булда булса, өстәлләрне, урындыкларны алып, аларны яр буена күчердек һәм шушы яр буенда Гүзәл апа белән рәхәтләнеп сөйләштек. Дөресен әйткәндә, бик җылы әңгәмә килеп чыкты миңа калса. Гүзәл апа, син әгәр инде әңгәмәдән соң хәзер безне карап утырасың икән, сиңа күп-күп кайнар сәламнәр җибәрәм. Барабыз алга таба. Медиа биләр форумга Балтачтан зур сәлам дип язган Азат. Азат, чынлап та без Балтач районына күп итеп сәламнәр җибәрәбез. Балтачка гына түгел, нинди районнардан, төбәкләрдән карыйлар безне, һәммәсенә дә кайнар җанлы сәламнәребезне җибәрәбез. Шулай ук безгә язалар. Форумның бу елгы җыры нинди дип язганнар. Форумның бу елгы җырын шулай ук Илгиз абый башкара һәм безнең Ислам абый белән алар берлектә шундый шәп тандемны эшлиләр һәм ул җырда безгә җитә бер көн дип рәхәтләнеп җырлыйлар. Әле шунда әйтергә кирәк, ул җыр балаларның шушы җырны җырлауларына башлады. Дөресен әйткәндә, балалар гына түгел, анда төрле сәләт активистлары җырлый, стереотип кенә әйткәндә, анда мин дә бар. Шулай итеп, бу җырны тыңлаган вакытта минем дә, Ислам абыйның да без кичә аның белән әңгәмә кырдык. Шулай ук Әдилә апаның да тавышын ишетергә мөмкин, анда Данил абый да бар. Кыскасы, бер шундый зур бер төркем белән ул җырны яздырган вакытта катнашкан идек. Миңа калса, бик шундый җанлы, чын сәләтле җыр килеп чыккан. Әгәр инде кем әле ишетмәгән, форумның быелгы җырын тыңларга онытмагыз. Ул сезгә һичшиксез ошар дип уйлыйм. Барабыз алга таба. Тагын нәрсәләр язалар икән безнең монда. Рафис язган: сәлам дуслар, җанлы сәләт минем йөрәгемдә дип язган. Бик зур рәхмәт. Һәрвакыт безне карап баручы, безнең тугры тамашачыбыз Рафискә кайнар сәламнәр җибәрәбез. Казанга хәзерге вакытта ягышмасам, ул нәкъ менә анда. Әдип Әлмир күп сәламнәр җибәрә, сез шәпләр дигән. Бик зур рәхмәт, Әдип Әлмир. Шулай безнең тугры тамашачыбыз һәрвакыт безне карап тора һәм һәрвакыт безгә ниндидер реакцияләр, матур хатлар юллап тора. Әдип Әлмир, сиңа да күп-күп сәламнәр Изге биләр җиреннән. Шулай ук язалар биредә, иҗади кунак кем булыр дип бу сорауга инде без белән җавап бирдек. Бөтенесен дә иҗади кунак кызыксындыра. Иҗади кунаклар бүген сезгә бик шундый заманча, ләкин шул ук вакытта татар җырына бер чыгыш тәкъдим итәчәкләр. Шуңа күрә рәхәтләнеп күзәтерсез дип уйлыйм. Бүген һава торышы ничегрәк? Сездә яңгырлар, бозлар яудымы дип сорыйлар. Бездә боз яумады, ләкин яңгыр бүген көн дәвамында бераз ява да туктап тора, ләкин Габдулла Тукай әйтмешли, бездә вакытында ява яңгыр да, һәр нәрсәнең үз вакыты. Без шуңа күрә яңгырда да бик рәхәтләнеп эшлибез. Һәм менә хәзерге вакытта да әле бераз гына суык була карамастан бик рәхәтләнеп сезнең өчен шушы биләр җиреннән, саф һавадан, безнең шундый саф һавалы студиябыздан сәламнәрне сезгә юллыйбыз. Балалар ничә тапкыр ашаталар. Үземнең сеңлемне җибәрергә теләгән идем, ләкин ул ит ашамый. Андый балаларга ниндидер аерым меню каралганмы дип сорыйлар. Безнең балалар өчен монда каралган 5 тапкыр ашату, иртәнге, төшке, кичке аш һәм шулай ук без аларга бирәбез
Соник һәм Полтникның икесен бергә. Шуңа күрә кемдер ит ашамый икән, мәсәлән, аның өчен без әлбәттә аерым караячакбыз менюны. Ягъни вегетарианецлар һәм веганнарга аерым порциялар каралган. Шуңа күрә бер дә борчылмыйча туганыгызны, балаларыгызны бирегә җибәрә аласыз, бирегә дә һәм шулай сәләтнең сменаларына да. Әле кем җитешмәде, форумның тагын булачак бер сменасы, сез анда эләгергә җитешәсез һәм шулай ук инде сәләтнең сменаларына бик тиздән 5-нче сменаларына старт биреләчәк. Кем әле җитешмәде сәләт атмосферасын тоярга, сез әле җитешәсез. Һәм алга таба барабыз, тагын нәрсәләр язалар икән. Кара әле әйбәт булды бу дип яза безгә подкастханә. Бик зур рәхмәт. Шулай ук Зөһрәдән безгә утлар килеп төште монда. Шулай ук рәхмәт безне карап барганыгыз өчен, комментарийләрегез өчен. Һәм безгә язганнар, юбилей чыгарылышы аеруча кызыклы булды. Гөлназ апа, Рәдиф абый, рәхмәт сезгә. Форумдагы мөхиткә чумдым, рәхәтләнеп карап утырам дип язганнар. Бик зур рәхмәт. Шундый җылы комментарийлар сездән кабул итү аеруча рәхәт. Һәм инде Рәдиф абыйга да кичексез әлеге рәхмәт сүзләрен мин җиткерәчәкмен. Рәдиф абый бик тиздән үзе бу сүзләрне ишетер дип уйлыйм. Менә сезнең комментарийларны укып алдык. Сез яза торыгыз, без аларны киләсе эфирларда да яңгыратырбыз. Һәрвакыт безнең белән булыгыз. Biz qarab turabız, әлеге чатны, ниндидер яңа хәбәрләр килә икән, без аларны шулай ук эфирда яңгыратачакбыз. Һәм әйдәгез әле хәзер безнең форумны оештырырга бик зур көч куйган, ярдәм иткән партнерларыбыз белән дә якынрак танышып китик. Ул беренче чиратта әлбәттә Татарстан Республикасының Яшьләр эшләре министрлыгы, Созвездие Йолдызлык фестивале, Шаян ТВ телеканалы, Алдынгылар хәрәкәте. Һәм шулай ук Яшьләр дипломатиясе академиясе һәм Алабуга политехка без зур рәхмәтләребезне җиткерәбез. Һәм әлбәттә безгә матур киемнәр бирүче Сәләт Стор кибетен дә онытырга түгел. Менә шулай итеп бераз сөйләшеп алдык. Хәзер инде сүзне минем кулдашым дип әйтсәм дә була, Рәдиф абыйга тапшырырмын. Ул сезгә шәп кунакларны инде чакырып куйды. Менә яңа гыналар безнең чатырыбыз менә монда гына урнашкан, уң якта гына. Ул кунаклар инде кирип киттеләр. Шуңа күрә хәзер Рәдиф абый сезгә алар турында барысын да бәйнә-бәйнә сөйләп бирер. Һәм инде Рәдиф абый белән әңгәмәдән соң сез бик нык сораган иҗади чыгышын да күрә алырсыз. Карыйбыз. Гөлназ, рәхмәт сиңа бик зур. Шын күңелдән рәхмәт сүзләрен җиткерәбез. Матур иттереп шул комментарийларны безгә җиткергәнең өчен. Рәхмәт бик зур. Кул чабалык әле үзебезгә, чөнки әле бездә студиягә килеп керде ике асыл егетебез, и, конечно же, мы сейчас будем их представлять. Закиянов Руслан, сценарист, режиссер креативного агентства «Громкие рыбы». Аплодисменты громкие. Спасибо. Ну и, конечно, рядом со мной обладатель прекрасной улыбки. Это Тимофей Шарагин, режиссер, сценарист креативного агентства «Громкие рыбы». Да. Ребят, как я понимаю, вы связаны с Салятом очень-очень давно, поэтому расскажите, как так получилось, как вы попали в Салят и чем вы сейчас занимаетесь здесь, на Беляжском форуме. Ну, я начал еще давно, я поэтому начну. Я впервые приехал сюда в 2014 году. Была такая прям отдельная, можно сказать, киносмена под названием GSM. Здесь была прямо такая вот маленькая киношкола, наверное, можно сказать, когда ребята делились на 4 команды, и у команд были свои кураторы. И вот мы снимали прямо здесь и обучались небольшой короткий метр, который, вот, например, у меня до сих пор остался в памяти и на жестком диске. И было интересно, что в 2014 году еще тогда одним из кураторов команд был, например, Ильшат Рахимбай. О, Ильшат, а вы не были без... Да, то есть он прям приезжал сюда, учил ребят, а вот спустя 10 лет уже снимает большие фильмы, которые крутятся в кинотеатрах. Приятно. Как я понимаю, Руслан, у вас такая же история? Нет. У меня совсем другая. Поделитесь, интересно. Тимофей рано Мне сказал, кажется, он что-то недорассказал. Очень давно, вот так он сказал. Я его переиграю. Я с 11 года в Салете. С 11 года, как ребенок, я отдыхаю в Салет Ознакай, отдыхал. 2 года подряд. Салет Мой любимый Ознакай. Салет Ознакай, конечно. Ребята, кто сейчас проходили Салет Ознакайлар, языгыз, безге комментарийлар. Спасибо большое. Я сейчас продолжу с тобой же как раз-таки этот диалог, потому что я тоже в Салете с, если не ошибаюсь, 11-й год. Салет Раушан, да. Вот, так что мы с тобой наравне. Тимофей, ничего страшного, не расстраивайтесь. Но на шаг назад делаешь. Да.
Яра. Руслан, devam etiniz. Да, ну а что продолжить? Я отдыхал как ребенок 2 года, и потом начал айдаманить, потом начал просто ездить на вообще все подряд смены, которые только существовали. Потом в Изгишишме даже был. Даже в Изгишишме был, потому что не хватало солета. Приехал в Изгишишме немножко поработать. Да и сейчас вот как спикер уже какой? 2-й год приезжаю, да, поговорить с ребятами, рассказать им много интересного. То есть ты до этого айдаманил, и теперь спикеришь. Да. Получается так. Да, получается так. Хорошо, ребят, что касается солета, мы поняли то, что вы уже давно связаны с солетом, и сейчас хочется поговорить о том, чем вы здесь сейчас именно занимаетесь, а именно в качестве уже спикеров. Что вы преподаете, чему обучаете? И как вам процессы, которые проходят здесь, именно обучение, отличаются ли от тех мастер-классов, где вы выступали спикерами? Чем отличаются солетовские, так скажем, солетовская аудитория? Обучаем здесь и я, и Руслан, еще даже кто-то креативному мышлению, скажем так, потому что есть какие-то техники, которые можно использовать, оказывается, при придумывании идей, и все становится лучше. Потому что обычно думаешь, что придумывание идей, ну ты сел, начинаешь просто придумывать, копаться в голове. Но со временем, когда становишься профессионалом, начинаешь заниматься этим профессионально, понимаешь, что нет, все-таки есть инструменты, которыми лучше овладеть, и тогда становится все интереснее, веселее и четче. Вот мы пытаемся передать, ну, по крайней мере, я думаю, Руслан тоже, те вещи, которые мы прямо в своей работе креативного агентства используем, и мы учим этому ребят, и я думаю, что им это наверняка пригодится. А про разницы, не могу сказать, что есть какая-то сильная разница, но, скажем так, здесь ребята удивляют чаще, чем в других местах, неожиданными ответами, потому что вот сегодня, например, было несколько человек, и вроде ребята молодые, лет по 12, и думаешь, вау, вау, типа Откуда? моментально, буквально за секунду выдаются какие-то настолько прикольные креативные ответы, что удивляешься. То есть они выдают классные идеи. Да, сходу. типа бац, вау, круто. А были ли у тебя такие? Ну ты все рассказал, Я думал, ты хотя бы мне про разницу оставишь. Не, на самом деле, вот все, что сказал Тимофей, абсолютная правда. Очень крутые ребята. Сегодня мне, например, действительно 3 человек однозначно понравилось то, как они разговаривали непосредственно. Руслан, не было так, что вы берете ручку и записываете именно так? Ага, надо связаться с этим ребенком, нам как раз-таки громкие рыбы требуются такой смышленый какую там идею парниш, предлагал? Да. Можешь здесь подписаться, что ты не... Это же тоже хорошая площадка. Солет, в принципе, классная площадка для того, чтобы, когда ты сам говоришь, ты слышишь, так скажем, свои мысли уже, как они звучат, и от этого даже порой рождаются какие-то классные идеи. Хорошо. Например, что касается креатива, у нас вот есть мини-рубрика, когда наши гости обращаются к детям, вот сейчас вас смотрят, чтобы вы им посоветовали в качестве креатива вот один инструмент. Вы сказали то, что вы даете какие-то инструменты, вот креатив, он не приходит просто так, но солетовские дети вам доказывают обратное, да? Вот. Один инструмент, быстренько и коротко. Тимофей? Чаще играйте в игру «Что общего?». Берете 2 совершенно случайных слова и пытаетесь найти между ними что-то необычное, веселое, яркое, цепляющее и так далее. То есть это штука, которая потрясающе развивает и креативность, и в целом голову, и в нее можно играть когда угодно, в том числе в дороге, не знаю, в ожидании и так далее. Что общего между чем-то и чем-то? Что общего, например, между свадьбой и банком? Ответьте. Напишите в комментариях, да. Между банком и свадьбой. Банк семьи. Банкой и свадьба? Банк, да, и свадьба. Вот. Конверты, деньги. Ладно, Руслан, и быстренько. Да, я очень быстро, у меня скучный и правильный ответ будет. Вот у Тимофея веселый, конечно, был, у меня скучный и правильный, да? Учитесь. Нет, насмотренность повышайте, много-много смотрите того, что вам нравится. Если хотите снимать клипы, смотрите много клипов, каждый день по 20 штук. Хотите фильмы снимать, ну хотя бы один фильм в день посмотрите, не просто который вам нравится, а который все смотрят. Смотрите, набирайте насмотренность, и вот именно таким образом вы придете к чему-то своему классному. Итак, ну я в свою очередь сейчас обращусь всем нашим зрителям. Жанна Солет, вы разные, вы очень разные, даже визуально вы очень сильно разные. Итак, уважаемые... Даже наверху мы очень сильно разные. Разумеется. Что общего между Тимофеем и Русланом? Пишите в комментариях. А мы с вами сейчас будем играть в интересную игру. Я буду показывать вам картинки. В этих картинках мы определенную часть уже спрятали. Спрятали фиолетовыми, так скажем, фигурками. Ваша задача, как креативных людей, придумать прикольные, интересные варианты, что там может находиться. Итак, первая картинка. Ой, хоть бы не опозориться, хоть бы не Да, опозориться. это чувство, когда вот... Смотрим.
Глаза, да, у ребят? Вот Да, это фиолетовое? абсолютно верно. Там находятся очки с выпадающими глазами, которые им подарили, но они скрывают их, потому что в них стыдно ходить. Они еще не выпали. Хорошо. Да. Как молочные зубы. Там у ребята подпалились брови из-за того, что сидели близко к костру, и они скрывают теперь это, ходя вот так вот. Я уже уверен, уже представляю. Да. Ты все хочешь сказать? Руслан, твой вариант. А как можно его остановить? Как его можно Руслан выкрутить? умеет. Руслан, стоп-слово. Всё. Так, я не знаю. Давай продолжаю. Я продолжаю тогда. А что, так можно было, что ли? Подожди. Иногда так можно, представляете, в креативе. Давайте, мы перейдем тогда, раз уж фантазия у нас немного застопорилась. Смотрим следующую картинку. Это был Это правильный правильный вариант. ответ. Конечно же. Апельсины. Апельсины. У меня был такой, я не хотел просто говорить. Окей. Смотрим. Нәрсе мында без яшердик. Ему на руку сел ястреб, которого он позвал криком. Или гигантский шмель, который говорит по-татарски бз-бз-бз идык. То чувство, когда я в Салете очень долго и, скорее всего, знаю правильные ответы. Это же баскетбольная вроде площадка, это баскетбольный мяч, что ли? Я все там знаю. Хорошо. Но я сейчас креативное что-то тоже Я придумал. почему-то подумал, это, наверное, полдник несет Айдаман. Может Айдаман. быть. Итак, это, конечно же, баскетбольный мячик. Все верно. Итак, здесь мы что спрятали? Ага, так, обман. По фигурке понятно, что это, наверное, телевизор. Нас хотят увести в другую сторону, А однозначно. может быть, там стул, но они скрыли его фигуркой стула, подумав, что мы будем что-то изобретать. Поэтому я принципиально скажу стул. Ваш Нет, ответ, я скажу, что знатоки? это очень много муравьев. Вот так вместе как-то интересно встали. Образуют чак-чак в виде Образуют урундык. чак-чак в виде стула, конечно. Классно. Открываем. Это ничего. Хорошо, хорошо. Итак, креативим дальше. Лейки. поближе И- можно? Мгм. Все понятно, мне кажется. Там находится... Вот тут уже стул, скорее всего. Скорее всего, тут стул. Это тот же самый баскетбольный мяч. Возвращаясь к нашей картинке. Так, давайте по Там быстрому варианту. Кротовая Быстро. Раз, нора, два, три. кротовая нора, но в которой сидит кролик. Кот. И Алиса из «Страны чудес». Твой вариант? Там банан, приклеенный тейпом к земле. Это искусство. Хорошо. Итак, смотрим, а там еще одна одна мини-лейка. На этот раз уже Baby малюсенькая. lake, Baby baby лейка. Здесь уже картинка такая быстрая. Отвечаем. Ваш вариант? Это кто? Миша Дерябин. Это Ванюшин. Это Миша Ванюшин, значит, там porridge. Да, скорее всего, флаг Британии. Окей, либо Миша, это прости. словарь татаро-английского языка. Татаро-английского языка. Да, словарь. это Там топор. топор. Мы бы Вот не это угадали. поворот. Мне кажется, здесь самый креативный вариант, да. Ну что, картинки закончились. Это уже мои фотографии. Ладно. Ну что ж, с нами в гостях были прекрасные, неповторимые, креативные ребята с креативного агентства. Да, громкие рыбы. Громкие рыбы. Громкие рыбы. Он молчит. Руслан и Тимофей, спасибо вам огромное, ребят, было классно. Спасибо было большое, легко. что позвали. Да. И Всегда приятно, когда вы зовете нас в гости. Спасибо, я думаю, вы там смотрите жанлы сәлетнең менә бу чыгарылышын һәм шулай кул чабабыз Руслан абыегызга һәм Тимофей абыйга. Рәхмәт сезгә. Это тебе, Тимофей. Ярый, без дәвам итәбез. Алга таба сезне көтә әле тагын бик күп кызыклы сюжетлар һәм сәхифәләр. Дәвам итәбез. Җилләр исә суларга кояшны аялыштыра. Кайдандыр галәм түреннән йолдыз нуры агып тора. Болытлар килә, болытлар китә, томанлы юллар адаштыра. Өмет йолдызы яктылыгыннан күңел түрендә балкыштыра.
Бик зур рәхмәт сезгә иҗади чыгышыгыз өчен, шундый искиткеч булды. Син ашадымы, Рәдиф? Рәдиф, ничәсең син? Миңа бик ошады. Мин монда менә уйнап утырайым әле. Нинди уен инде бу? Әйтәм, тапшыру бетте микән, юкмы дип тикшереп алмакчы идем. Бетте, менә хә бетә. Әйдә тикшерәбез. Әйдә тикшерәбез. Әйдә. Бетте. Бетмәде. Бетте. Бетмәде дим. Бетте. Бетмәде. Бетте. Хәзер. Бетмәде. Бетте. Әйтәм сиңа, алда хәтта бетте шуның белән. Монда да син җиңдең. Бик тиз булды әле бу, бик тиз бетте. Әйе, шул вакыт шулкадәр тиз үтә, ләкин никадәр генә кыен булса да саубуллашырга кирәк. Мин саубуллашуны яратмыйм. Без бит саубуллашсак та биләргә барыбер кайтачакбыз. Әле безне алдыңлар биләр форум көтә. Син дә буласыңмы? Әлбәттә. Һичшиксез. Һичшиксез. Ярый, рәхмәт сезгә безне карап торганыгыз өчен. Без инде вакытлыча гына, кыскача гына вакыт мизгеленә сезнең белән саубуллашып торабыз. Сезнең белән Рәдиф һәм Гөлназ. Рәхмәт бик зур. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока.